Her vaxtdagı Büyük Tatar tilində isənmisiz deb dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Siz adlarının eng populyar jırların həm jırçıların birləşdirib turuşu muzikal qoyma hit paradını qoruysiz. Bugünkü tapşırıqda kimning üçün bloger ikanin, qaysı jırçı Instagramda kollegalarına yazılmagan ikanin bilirbiz. Jırçıların kumirlari turunda da söyləşib alırız. Zəngər ekranlar yanına yaxınraq kelib oturğız. Biz tapşırığına başlayırız. Rus estradası jırçısı Yelena Temnikova kimge oxşagan deysizmi? Əlbəttə Zərina Asılkayevaga deyirlər. Onların səhnə obrazları, hətta tavuşları da bürük. Yelena balla ibirlər yaratmayken. Ertəngi aşqa təmli qıymaqlarını tugul əyid bilə qarabuday aşarğa mümkün. Zərina da şulay işliymi? Bu haqda özünün Instagram sosial şiltərində silər. Biz onun jırına köşəbiz Zərina bu atnada hit paradının birinci unluğun başlap jibərə. Sinsin oylarımda, yüreğim kollarımda, yazmışım yollarında, bolsin irkem benim yanımda. Yana yüreğim, yüreğim, yüreğim değil, benim telekim, telekim, telekimsin. Oynarsa yutunda, erim senin kuşağında, kırda yıldız hobuna, baradık senin yanında. Sizning de kumir bulasığız kiləmi? Tığınağız. Hazır sorular birəm, siz cavab birigiz. Ne kadar populyar bulasın kilə? Özün yaşayan şəhərdəgi nəmi? Yeysə barlıq il boyunca mı? Özünə xas bulğan yönəliş sayla. Jır, teatr, aşırğa, pişirü, biyu, həm başqalar. Özünün obrazını buldur. Küp işlə, xata yazayım deyib qorxma. Xatalar bulurğa deyir. Həm özünə ışan. Yazıb aldınız mı? Hazır hit paradının 9-cu basqışını yollağan jırşa irkənini tığınlarımız. Yürek orada minen
Үзләренең кумирларына охшарга тырышып, спорт белән шөгыльләнә башлый. Икенчеләре дөрес туклана, өченчеләре тәмле пешерә, ә дүртенчеләре матур сөйләшергә өйрәнә. Хәтта кайберәүләр кумирлары белән йөзләре туры килсен өчен операциягә дә баралар. Тик бу хәлне әле чит илдә генә күрергә була. Һәрхәлдә безнең татар шоу бизнесында мондый хәлнең булганы һәм ишетелгәне юк. Татарстаныбызда тыныч, әмма хит-парадта кызу. Киләсе баскычтагы җырчы Арыслана кайнар хитын яңгырата. Йырак-йырак китсәң дә син, узын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа ярлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Безнең юллар аерылса да, канатларым кайрылса да, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Авыр сүзләр ишетсәм дә, еракларга син китсәң дә, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Дәртле яшьлек елларында, тыныч картлык чорларында, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Йырак-йырак китсәң дә син. Музыкаль койма хит парадының 7-нче позициясендә урнашкан Айгөл Закирҗановның кумиры берәү генә икән. Ул кумирны белмәгән, күрмәгән кеше юктыр. Ул бик популяр җырчы, алып баручы актриса, блогер. Хәзер исемен яңгыратсам, диеп куярсыз. Сүз Ольга Бузова хакында бара. Айгөл аны Инстаграмда көн сайын күзәтеп бара икән, сторисларында бик яратып карыйм ди җырчы. Айгөл үзенең кумирына охшарга тырышамы? Бу хакта ул үзенең Инстаграм шилтәрендә сөйләр. Сез кирип тикшерә торыгыз, ә без аның җырына күчәбез. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч юлым сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып
ярını taptı yollarım Kişkineden bilimi üstü oğlum Etti nazın etti kullarım Mahrum ettin bizni taşılap gittin Başka yarını taptı yollarım Kişkineden bilimi üstü oğlum Etti nazın etti kullarım Бойға жетіп келе бәхттілерін сұрайым Құдайдан бар ғұмырымны ұлым сеңа берем көп ғазаплар көрдім бұл айда мәхрүм еттің бізні ташылап кеттің башқа ярыны тапты юлларым кішкенеден білмей өсті ұлым әти назын әти Bizni taşılap gitti Başka yarını taptı yollarım Kişkineden bilimi üstü oğlum Etti nazın etti kullarım Аққан сулар кебек Иске түшер қылған ялғышылар Бала хақын хүрмет етмеген неге Айырғандыр бізні язмышылар Забыйымның янларында hər шақ Тірек болды әби бабасы Әти білен әниге ғүмірге Рәхмет әйтіп кене Bizni taşılap gittin Başka yarını taptı yollarım Kişkineden bilimi üstü oğlum Etti nazın etti kullarım Kişkineden bilimi üstü oğlum Etti nazın etti Келесі жырлы ғаиләнең кумирлары юк дип әйтеп булмый. Сүз Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар турында бара. Аларның Instagram битен күзәтсәң, шундый картинага юлыгасың. Алмаз күп кенә җырчы коллегаларына язылган, ә Зөлфирәдә алар санаулы гына. Instagram чынлап та бик күп вакытны ала. Бәлкем, кемнеңдер тормышы артыннан күзәтеп утырганчы, үзеңнең реаль тормышыңны төзергә кирәктер. Алмаз, Зөлфирә, сез бу фикер белән килешәсезме? Күз камаша аклыклардан, сафлыклардан Саф хавасын булмай Туйып кичтә сулап Яндырмашы Раббым сагыш утларында Дөнья матур бары Парлап атлаганда Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык Китерсеннәр туар көннәр бары шатлык Барам әле урам буйлап хискә чумып Мондай матурлыктан булмай һич тә туйып Бәхет бит ул һәр чак безнең янәшәдә Яши белү ничек рәхәт шуны тоеп Яндырмашы Раббым
туар, günler barış şadlık. Atlayğalı uğramlarını parlap Kaderin bilip bulgan şaqta yanda parlar Artıbızdan her şaq kalsın parlı izler Taşıp dursun güngillerden matulur sözler Yandırma şırabım sağış otlarında Dünya matur barıp parla baklaganda Yeneşede her şaq bulsun aklık saflık Getirsinler duvar günler barış şadlık Yeneşede her şaq bulsun aklık saflık Getirsinler duvar günler barış şadlık Гадәттә кумирлар белән хәзер селфи төшәләр. Нәрсә? Дөрес, мәңгелек истәлек булып кала. 2015 елда Скали исемле Америка актеры 3 минут эчендә 105 селфи ясап рекорд куйган. Һәм төшкән сурәтләрнең барысы да матур килеп чыккан. Бу талантмы яисә уңышлы туры килүме? Монысы билгесез. Ә менә киләсе җырчы фотога төшәргә һәм матур итеп төшерергә ярата. Рузилә Хәйретдинова популярлар арасында 5-нче. Tuyup yaşayım sözlerinden, qarashingdan Soyladım men seni günler Ming şişekler arasından Seni irkem yaratganga Qonat menin erimde Bag'rigayim bilishi shuni Ko'ngligayim sendagina Her vakitte senin şalın, senin sının Yüreğimde süyütüyor Yüreğim sana min ışını Seni irgem yaratganga Qonat menin erimde Bag'rigayim bilishi shuni Ko'ngligayim sendagina Boşu tuğray Sen başqani sevmagini Yolluşı seni yüreğini Bar uylarım sendagini Seni irgem yaratganga Şu qonat menin erimde Bag'rigayim bilishi shuni Ko'ngligayim sendagini Again
hit paradan olğa taба devam etəbiz. Kiləsi rezidentlarımız Gülnaz Hamil Sur Şərifjanovlar. Onlar ikisi de jirşi kollegalarının qoy birisini күзәтеп бара. Күбрәк файдалы мәгълүмат биргән төрле лайфхакларга өйрәткән танылган кешеләрне карыйлар икән. Мәсәлән, Гөлназ вакуум ясарга Украина блогеры София Стужуктан карап өйрәнгән. Әйл Сур Instagramда күбрәк ризык белән бәйле булган аккаунтларны күзәтеп барам ди. Үзе ашарга пешерергә яраткач төрле фишкаларга алардан карап өйрәнә икән. Шушы урында тукталып, без сүзне аларның үзләренә тапшырабыз. Сарган караңгы мәхәббәтне саклый белмәдек, бар булуның яме калмады. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк, әллә ниләр булды телләргә. Татлы ирен кайнар кочакларны сагынып кына калды сөйләргә. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары. Үзгәрүләр язмагандыр безгә, хисләребез беткән тапталы. Эх, булмады, булса иде лә ул, бәхтебезне кире кайтарыр. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Кичерә күр, сүзем авыр булса, Түзем бары бала хакына. Гүзәл Әхмәтова, Стас Пьеха һәм Селин Дион җырларын электән үк яратып тыңлыйм ди. Беренчесе рус, ә икенчесе Канада җырчысы. Аларның иҗатына мөкиббән китеп, сәгатьләр буе җырларын тыңлап утырырга әзер ди Әхмәтова. Ә блогерларны ул күзәтеп бармыйм диде. Инстаграмда да бар тик үзенең коллегаларына гына язылган икән. Блогерларны белмим дә, кызыксынмыйм да, кирәкмим дә ди ул. Ә Гүзәл Әхмәтованың җырын кемнәр тыңларга тели? Хәзер үк сезнең игътибарыгызга яңгыратабыз.
Gadi uzi kishkina zangir shashika Olib kelding bulla gidib Qadading benim shashika Siypab siding shashlarimdan Qir shashikalar birdan Shashkang bilan yuragimda Sen o'zing kelib kirding Siypab siding shashlarimdan Qir shashikalar birdan Shashkang bilan yuragimda Sen o'zing kelib kirding Ishkina zangar shishika Shu kundan so'ng g'umrlikka Baylanadi shashlar shashika Siypab siding shashlarimdan Qir shashikalar birdan Shashkang bilan yuragimda Sen o'zing kelib kirding Siypab siding shashlarimdan Qir shashikalar birdan Shashkang bilan yuragimda Sen o'zing kelib kirding Shakne min siyam shibshiq ko'zin ko'rir ko'zga g'adiyama ko'rib tuyalamin musan Siypab siding shashlarimdan Qir shashikalar birdan Shashkang bilan yuragimda Sen o'zing kelib kirding Siypab siding shashlarimdan Qir shashikalar Shashkang bilan yuragimda Sen o'zing kelib kirding Shashkang bilan yuragimda Sen o'zing kelib kirding Sen o'zing kelib kirding sekund içinde neçe söz aytib ulgurib bo'la. Eminem ismli rujirchisi 97 so'z ayta olgan. Ham bu jingu bilan ol Guinnessning rekordlar kitobina da kirgan. Shahzad Razmetov bulay buldira olam ekan. Sen ekan deb ismlangan jirinda Shahzad 15 sekund ichida necha so'z aytib ulgura olar. Aydagiz, sanab qaraylik. Bugun meni kutma. Aniga baram. Ömür boyu yaratib turdi sen meni G'oyiblanma anglamadim meni senikan yaratuvingni bilmadim menga degan yorim senikan
Хәзер иркенләп утырыгыз. Күзләрегезне йомыгыз. Юк, ачыгыз. Хәзер барлык катнашучыларны барлыйбыз. Аннары җиңүчене игълан итәрмен. Yana yürek, benim telekim sen. Oynar soyuğunda, erim senin kuşağında. Kında yıldız kovuna, barıdık senin yanında. Bir yağımda kıyar, bir yağımda ukun, yürekке qadalgan, aşıp ötken okuna. Al sultanlar atkandı, ay palıkandı. Kızarıp bu yaş vatkanda, yüreğim senin yanda. Мәхрүм иттің, безне ташлап киттің, башка ярыны тапты юлларың. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларың. Янәшәдә һәр чак булсын аклык сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Seni irkem yarıp kanga, kanat benim erimde. Bəğirgəyim bilişi şunlar, күңелгәем синдәгеннәр. Unutulgan süyü nazlarımız, ışasılar kile yaktığa. Kişire kır, sözüm ağır bulsa, tüzen barı bala hakkına. Сыйпап көсейдің шешелерімнен, қыры шешекәләрі бірден. Шешкәңі білән, йөрәгімә, сен өзің келіп кірдің. Siniken yaratığını bilmedim, mine digen yarım siniken. Bizde kun сайын кайнар яңалыклар, яңа чыгарылышлар, аларны сайтта, ВКонтактеда, Инстаграмда, Ютубта карый аласыз. Язылып куйгыз һәм барысында вакытында белеп барырсыз. Блогер сүзе дөрес итеп ничек языла? Беләсезме? 2 Г хәрефе белән дип уйлый күрмәгез. Берәү генә. Исегездә калдырыгыз. Хит парадның беренче урынын яулаган Ринат Рахматуллин башка блогерларны күзәтми. Мин үзем блогер дип горурланып йөрү. Шуңа күрә тиз генә аның Инстаграмын эзләп табыгыз да җырчының битенә хәзер үк язылыгыз. Yol boyundan atlap baram seni күзли Ұшырар мекен бүгін дейіп күзлер сені ізли Қарлар ява, яңғыр ява, әмин хаман барам Бұ дүнияда мен бары тек сені бит ярадам Құлларыма шәшек тұтып сенің янға келген едім Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім Ләкин менің үмітлерім кейнет кіне тек үзілді Қиын болды мен ашында білмем нешек сын түзілді Құлларыма шәшек тұтып сенің янға келген едім Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім Ләкин менің үмітлерім кейнет кіне тек үзілді Қиын болды мен ашында білмем нешек сын түзілді
Күрдім сені башқа білен жетекләшіп барғаныңны, аңа қарап шын көңіліңнен шатланып елмайғаныңны. Менің ерек шул вақытта білмейм нешеге ярылды. Аңладым мен шул шағында біздің yollar бет айрылды. Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды миңа шунда білмейм нешексің түзілді. Шул юлымнан қабат барам, үміт қаманда үзілмей. Мың суланған күзлергіне қабат сені үзілей. Бар туқтады, яңғыр яумай, әмин қаман барам. Сыңғы сөзні сиңа әйтем, мен сені яратам. Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды миңа шунда білмейм нешексің түзілді. Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды миңа шунда білмейм нешексің түзілді. Ләкин менің үмітлерім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды миңа шунда білмейм нешексің түзілді. Достар, бүгін сіз жыршылар турында тағы да көбірек білдіңіз. Меннен сізге кеңеш. Түрлі лайфхаклар болған аккаунтларға yazылығыз. Bu атнаға дейіп әзірләгән барлық яңалыкларыбыз шуның белән тәмам. Төгәл җиде көннән шушы урында очрашырбыз. Сез атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль кайма хит парадын карадыгыз. Телеэкраннар каршында сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Исән сау булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. I'll be